Шундай концертлар безне бергәләшеп инде оештыра һәм без минем уйлавымча татарлар бик сагыналар. Менә Мәскәүдә булган татарлар бик сагыналар. Шул концертларны бик көтеп торалар дип уйлыйм. Мәскәүдә, Кремльдә беренче тапкыр монда хәзер катнашам. Бик тә горурланам. Чөнки татарча да монда җырлый алам, Аллага шөкер. Һәм минем Евровидение җырым. Монда клипның презентациясе була. Я за Дину очень рад, потому что она действительно исключительно талантливый человек, и в ней, на мой взгляд, очень много от родителей. Я с родителями знаком, и в особенности с мамой и с братом. И очень она стержневой человек. Концертта безнең